Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сәлам хаты язсам, каләмемне ал нурларга манып язамын. Сәлам юллап тормый кайттым бүген. Саумы илем, саумы казаным. Сиңгиләге газиз татарымның, мәңге тип дип сиңа дәшәдем. Идел окшарлыгы канатында таралсын дип сиңа сәламым. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, казанлылар һәм башкала кунаклары. Кояшлы Башкортстаннан сезгә ялкынлы, кайнар сәлам алып килдек. Татарстан белән Башкортстан арасындагы иҗади дуслык елдан-ел киңәя, ныгый. Башкортстан татарларының Казан шәһәрендәге бу сәфәре һәм әлеге шигърият һәм җыр-моң кичәсе моңа ачык дәлил булып тора. Сезнең белән очрашуга Башкортстанның иҗади төркеме сагынып, ашкынып килеп җитте. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең янга үзебезнең иҗатыбыз белән таныштырырга, уңышларыбыз белән ихлас уртаклашырга килдек. Соңгы еллардагы ана телебезгә каршы алып барылган сәясәткә карамый, без җанлы иҗат дөньясы белән яшибез. Аның чыннан да шулай икәнен хәзер сез үзегез дә күрерсез, моңа инанырсыз. Әйткәндәй, хөрмәтле тамашачылар, бүген без алып килгән шагыйрьләрнең сүзләренә язылган җырларны Татарстан һәм Башкортстанның ат казанган һәм халык җырчылары башкарачак. Инде ерак араны якын итеп, Казанга шатланып килеп җиткән халык шагыйре Марат Кәримов иң мәртәбәле кунакларыбызның берсе. Шагыйрьнең беренче әсәрләре республика матбугатында 1948 елда күренә башлый. Беренче мустакил шигырьләр җыентыгы «Бөреләр» дип атала һәм ул башкорт телен дөньяга күрә. Марат Кәримов 1958 елдан язучылар берлегендә. Әдип Башкортстан язучылар берлегендәге татар телле язучылар берләшмәсендә берничә ел җитәкчелек итте. Аның ярдәмендә әдәбиятка килгән күп кенә татар шагыйрьләре һәм прозаиклары хәзер язучылар берлеге әгъзалары булып китте. 2003 елда Марат Кәримовка Башкортстанның халык шагыйре дигән мактаулы исем бирелде. Татарстан матбугатында дөнья күргән саллы гына бер мәкаләсендә Марат ага булай ди. Әгәр без татар милли хәрәкәтен зур бер организмга тиңләсәк, аның йөрәге итеп Казанны күрәбез. Шул йөрәктән бихисап тамырлар аша бөтен организмга кан йөгерә. Шушы йөрәк бер вакытта да тибүдән туктамасын. Йокыдан уянган һәр татарда шул теләктә ди һәм язмасын без татарлар бит әле дигән шигыре белән тәмамлап куя. Чыктык тарих төпкеленнән. Чыктык исән ут көлөннән, ямнар өстәп дөньясына. Алда гомер буласына тагын өмет итәле без татарлар бит әле. Бер чакны да авыр димә. Авыр булса башың имә. Тормыш бит ул кара урман. Үзең салган юлларыңнан җырлый-җырлый үт әле без татарлар бит әле. Өстебезгә еллар коела, күмелмәсен безнең кыйбла, ят алдында бөгелмәскә, изге уйдан чигенмәскә, шул уй кичле иртәле без татарлар бит әле. Без барлыкны белсен дөнья, бергә уйнап көлсен дөнья. Сазың алып кулларына, мәңгелекнең кылларына дәртләндереп җирт әле. Без татарлар бит әле.
Hürmetli tomoshachilar, sahnemiz türüne Marat Karimov'ni o'zin chaqiramiz. Rahim etiniz Marat ağa. Murat efendi'den sahnemiz türüne rahim etiniz. Değerli iş, milletteşler, sizde bunu bilen ağzım yarılıp gide, yılmayamın. Siz de yılmayasınız bu gayinde, bunda bitmeye noşar kuruna, qaysı kızının ağzı kulağına jitkende bulurga tüşleyim bileyim. Hazır yılmayı turunda bir şeyle okup gideyim. Üzlüksüz. Hazır söylep bulmayı, küzlük gerek. Mektup yazırga yaramıyor, hiç izini topmadan da gerek. Helikopter ötürsem çıkar. Yılmayga nerse jite, yılmaygan kişi motor. Şingen gülde yılmayudan, yamadan çeşke otur. Benim kulda vlas bulsa ne işlerge bilir edim. Yılmayığız deyip yazılgan pakatlar iler edim. Dağı 50 türlü emelin togar edim. Yılmayıp süleşkenlerge medaller togar edim. Yılmaymagan türelerine straflar salır edim. Nalogunda ikilete, işlete alır edim. Mekteplerine kirtirdim yılmayu dersleri. Alfabet kaçtar edim yılmayu harfleri. Ülkenlerine aşar edim yılmayu kursları. Yılmayırga öğrensinler Tatarı, Urusları. Şulardan soň ilde haller tamam yakşırır idi. Yılmaylar artkan sayın dünya yaktırır idi. Jiyim tuzga yazmagan söz tilge kile şuk şakta. Bigrek de şol şakta kulda bulas yok şakta. Tornado. Tornado'nun nerse ekeni bilesiz indi, şulay bit. Tornado diler, tornado. Kulakka bek yağımlı. Akyan artında şulay bit, otağanlar davulunu. Oh, usal da son tornado, kurkağından bar tire. Degençi bar dünyanın astın üstüne getirer. Şunsa gacap, tornadolar gel hatın kız isimli. Elle hulukları bilen okşaş bulunga indi. Akyan artı hatınları şulay yaman mikenni. Miskin irlerinin tamam kuttun olgan mikenni. Eyter bizden kız sayılar, avuz suların yutup, tornadosuzguna gayle kururga isep tutup, bizde hatın kız terişte, boşta tuşta ulguna, şuna bizde tornado yok, bizde tek davuluna. Tağın bir neçe şıgır okurga ruhsat bulsa, okurga mümkün bu bloknotni kişiga solamiz da ikinci kişiden şıgır alamiz. Bunda eybetrek bulurga tegiş bu kişiler. Buna kişi kabul yangırı degen bir şıgır. Bunda epigrafta var. İl oylığının 71%, halkının 1%
тын тәшкил иткән кешеләр турында диелгән газеталардан хәбәр. Лектор залга сүз ардыннан сүзләр терки. Кеше олар яңгырай дип әйткән Горький. Дөрес әйткән төп фигура бездә кеше. Мактауларга, данга лаек аның эше. Нидән безнең тормыш бара җайлыгына? Чөнки кеше хуҗа илнең байлыгына. Заводларда, фабрикларда кешенеке, уңыш биргән һәр гектар да кешенеке, нефтләре, газлары да кешенеке, аныкы да булырдыр чак күршенеке. Лектор тагы сүз әйтергә авыз ачты. Шул вакытта залдан берәү торып басты. Кешенеке икәнлеген һәр кем белә. Син аның фамилиясын әйтеп сөйлә. Сихырчы хатын. Менә мин хатын турында бер шигырь бар иде. Шуны үзе ишетмәгәндә укып җибәрәм. Белеп булмый, хатын кызның өлешенә ни тия. Минем хатынга мәсәлән, хатыным мәсәлән сихри сәләткә ия. Адамнарны 40 төрле рәвешкә әйләндерә. Тәҗрибәсен миндә ясый. Шунсы бик гырләндерә. Кирер алдыннан өйләнгән кешеләр рәтенә хатын мине кертеп куйды Арыслан сүрәтенә. Һаман ишетә Арысланым диеп килеп кушылып. Әмма бик тиз узып китте бу Арыслан чоры. Гаилә тормышы катмарлы, күрәсен күрә тордым. Хатын әйткән төрле рәвешкә керә тордым. Бузау итте, сарык итте, кәҗә тәкәсе итте, маймал итте, шушка итте, тәмам үзәккә үтте. Шушы санаганнардан да укучы аңлагандыр, тәбигатьтә мин булмаган хайванда калмагандыр. Хатын сихырына каршы булмый берни эшләп тә. Инде соңгы көннәрендә әйләндем карт ишәккә. Әле әмма үзе аерылмый һич уртак түшәк белән. Шул түшәктә көндә йоклый, мин шул карт ишәк белән. Марат ага, Кәримовка, бу алкышлар Марат әфәнде сезгә. Мәнәттә хәзер яңгырayacak бу җырны халык сүзләре дип игълан итәләр. Димәк, бу җыр үзенең асылы мәгънәсе белән халык җыры дәрәҗәсенә күтәрелгән. Гамәлдә исә ул җырның сүзләренең авторы Марат ага Кәримов. Хөрмәтле дуслар, сәхнә өстендә Башкортстанның атказанган җырчысы Нурия Басырова. Яратам. Бәхетле юлында,
Тағы шағиребіз Рәфис Зиязетдинов стәрлі башлайынында дөньяға аваз сала. Язмыш юллары аны Башкортстан авыл хуҗалыгы институтына алып килә. Әле дә Рәфис әфәнде биредә хезмәт сала. Бүген кафедра профессоры. Тарих фәннәре докторының 200-дән артык фәнни хезмәте, 17 монографиясы һәм китаплары дөнья күрде. Рәфис Зиязетдинов бик күп җырлар авторы. Күптән түгел аның сүзләренә язылган җырлардан торган компакт диск дөнья күрде. Гасырлардан гасырларга сүнмәс бер факел булып, тел диңгезләре өстендә батмас бер кораб булып яши, үсә татар теле. Явыз Иван ширкәүләр бит агызганнар татар канын. Юк итәргә татар илен, бетереп дип татар аңын, һаман яши анам теле. Горур атла татар теле, бабамнар мирасы син. Урта гасырлардан бирле иксез-шиксез Төрки иле. Hürmetli тамашачылар, каршы алыгыз. Каршыгызда шагыйрь Рәфис Зиязетдинов. Сәлемсез кадерле милләттәшләр. Сезнең алдында чыгыш ясауга мин бик шатмын. Беренче шигыремне укып үтәм. Кичерегез безне, авылкайлар. Нинди афат килде дөньяларга, күз алдында сула авыллар. Яшьлек илен яраларга салды, 90-ларда үткән давыллар. Үнсез генә елый авылкайлар, ишетмәскә берүк сабышмый. Шифаларын табып гомер истик, кабат-кабат берүк ялгышмый. Авылкайлар, халкын тамырлары, туган телләр, моңнар үзәге, авыл барлый балаларын бүген кемнәр булыр аның терәге. Кичерегез безне, авылкайлар, терәк була алмадык кирәктә, туган йортлар илен без яшәртик, авыл назын саклап йөрәктә. Казаннарга барам әле. Татар өчен изге төбәк Казан дип атала. Еракларда яшәсәм дә күңел аңа уктала. Горурлыгым да син, Казан, терәгем дә син, Казан. Исемең үк сафландыра, әйтерсең лә ул азан. Казаннарга барым әле, җаннарым сихәтләнсен, күреп халкымның мирасын, йөрәгем ләззәтләнсен. Бирешмәдең, Казанкаем, укларга, сөңгеләргә, җирләреңне күмәр идем, чәчкәләргә, гөлләргә. Җырлап тибә йөрәккәем, җырлап типмәсә йөрәгем, ям нурсыз булыр идем. Кояш яктысын күрмәгән, үләндәй калыр идем. Җырлап типмәсә йөрәгем, моңлы була алмас идем. Дөньядагы матурлыктан ләззәт ала алмас идем. Җырлап типмәсә йөрәгем, яңа җыр тумас иде. Моңнар көткән күңелләргә нурлар өстәлмәс иде. Җырлап тибә йөрәккәем, әни җырлы булганга, ак бәхетләрдә йөзәмен, җырга канат куйганга. Рәфис Зиязетдинов. Инде чираттагы җырыбызның тарихи буларак. Нефтчыларның юбилее уңаеннан Рәфис әфәнде шигырь иҗат итә. Аны Башкортстанның Илеш районында яшәп иҗат итүче композитор Васил Галимов күреп калып аңа бик матур көй яза һәм ул бик моңлы җырга әверелә. Хәзер инде, хөрмәтле дуслар, сәхнәбез түрендә
Башкортстанның һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, композитор, бик күп популяр һәм моңлы җырлар авторы Васил Галимовны чакырам. Şaraptagi şagirimiz Elfir Yakupovning bola chog'i ham yoshligi iskitkish matur tabiatli Qoraydel rayonida o'zadi. Hunari bo'yicha u tabiiy. Shi'rlari rayon ham respublika basmalarida dunyo ko'rib turadi. Elfir Xatibo'li o'zining ham boshqa avtorlarida shi'rlarini kuylab ijod etadi. 1995-yilni aprel yili degan shi'rlar ham Jırlar jiyintig'i dunyo ko'rdi. Башкортстан kitap nashriyatida 2 kitobi bostirga chiqardi. Elfir Yakupov, Quyan faciası. Mesel. Qor ormandan mühim gine yolmuş bilen, jot formanga tırış Quyan çabıp bargan. Oğaç başın ıya etken sayıskanны, qılый күзләр шул чагында танып алган.
Әйткән икән сайысканга уңган куян, ни эш кылып утырасың анда туган? Мин берни дә эшләмичә тик утырам, дигән сүзләр сорауына җавап булган. Соң алайса, мин дә шулай софа корып, утырмыйча бераз гына күкрәк киреп, гомерендә беренче кат куян мәхлук туктам калган матур гына аклан күреп. Аның шулай кәеф чигеп утырганын урман башы ылпат аю сизеп калган. Ох, ялкау дип якасыннан борып салган, бичарадан юш урын гына калган. Фаҗигага шаһид булган мун сайыскан, шыкырдаган үз фикерен бу турында. Утырасың килгәч эшсез, акылсыз баш, урынлаш син минем сымак югарыда. Әйтче, кардәш, уйсу җирдә япа-ялгыз үсеп утырган тирәк. Җилләр чыгып, давыл купкач, гөрселдә ауган кинәт. Әйтче, кардәш, кем яхшырак? Татармы, я башкортмы? Әллә иманын югалткан динсез, телсез мамкортмы? Бу татарлар яхшиләрме? Башкортлар изгемени? Башкортны да татарны да бердәдәй измимени? Әйтче, курдаш, ни сәбәптән туганлыкны ташладык? Җырыбызны, җиребезне, динне бүлә башладык. Фани дөнья мәңгелекме? Гомерләр бетмимени? Башкортка да татарга да төбәкләр җитмимени? Милләт ара җанҗал ызгыш кемнәр өчендер кирәк? Давылга да, җилләргә дә бирешә ялгыз тирәк. Хәзер сәхнәгә Әлфир Якуповның кызын Хәлимә Якупованы чакырабыз. Ул сезгә Әлфир Якупов сүзләренә һәм көенә язылган Карай дилем җырын башкарачак. Каршы алыгыз, Хәлимә Якупова. Şefek bota
Bu alkışlar sizin Halime. Rahmet. Indi Halime'nin dolkınlanуын аңғарга була, чөнки Казан сахнасында ул беренчегә чыгыш ясый. Шуңа күрә сезнең алкышлар аңа канат куяр дигән өметтә калабыз. Һәм хәзер инде сәхнәбез түренә шушы җырның һәм без аңа кадәр укыган ике шигырьнең авторы Әлфир ага Якуповның үзен чакырабыз. Әлфир әфәнде, рәхмәт итегез. Bilmeybiz, ya avanıp, ya sırlıgıp, ovatına biyibiz. Yenirilgen iyibiz, şıksız, elsiz giyibiz. Bizning için bağdayım, dögül kelip biyibiz. Qaysı çokta onga kelip, tuktalga da tilebiz. Tokmakçı komşu şıltata. Biyibiz iş, biyibiz. Kim sındırgan okuvuzna. Vayda milli kiyibiz, millet mi biz, kovum mi biz, kişiler mi, bilmiyiz. Ultımızını şeyni, biyibiz biz, biyibiz. Tuktolsuz gımız şu künülde, afet, mahşer gımsıman, üzgelenem, gülgelenem, şiksiz jihan tarısıman. Dün karanğı, küpe kündüz, küpte kuyaş yuksıman. Erinip, sulkıp, gelip yana utsıman. Kopkanımızı işken sulan, gültemede yuksıman. Munar şahırızın yanın, gülgemede yuksıman. Fiyanına yoksuna. Dilin aşımıga kişiге 2 yıl vakit jete, kolgan günü kızganış, dilin tıyalmaydı. Turmuş dingizin kişkende, fin tuğan şunu düşün. Bu dünyada küpme tügel, niçik yaşağın mühim. Günümüzde tök hakikat, kabatlı ana küngel, Müslüman ol, Allah kılı, başkanın kılı tügel. Müslüman ol, Allah kılı, başkanın kılı tügel. Hürmetli Kazanlılar, Башкортстанның татар шагыйрьләре белән таныштыруыбызны артабан дәвам иттерәбез. Наил Хакимов Бүздәк районы Әмир авылында туа. 7 яшендә сугыш чыгып һәм әтисен фронтка алалар. 3 классны татар мәктәбендә укыган малайны күрше авылдагы рус мәктәбенә бирәләр. Аны тәмамлаганнан соң Уфада һөнәрчелек училищесында белем алып, моторлар төзү заводында эшли башлый. Бүген ул татар һәм рус телләрендә 2 китап авторы, көйләр иҗат итә, җәмәгать эшләрендә актив катнаша. Шумар идем диңгез упкынына. Җырларым дип ятим каласыз. Сез булганга гына җыр моңларым, җиңеп яшим дөнья карасын. Әнкәемнән алып тарганмын илһам дигән рәхәт бер ширгә. Җырым, моңым, шигырьләрем барда, ятим түгел мин бу җирдә. Хәзер инде шушы 60-ларыгыз астында шушы шигырь юлларының авторы Наил ага Хакимовның үзен сәхнәгә чакырабыз. Наил әфәнде, рәхмәт итегез.
Сәлеметсіз, қадірлі туғандарым, милләттәшләрем. Күңел дулкыннары белән сезгә килеп җиттек. Шот, бик шот сезне күрүгә. Бер-ике шигыремне гына укып үтәрмен дип уйлыйм. Монда безнең шәп кенә кысалар күбрәк тә укырым. İhtiramlı buluk sekundka diyen şiirimni okuyayım. Күндә куам дөнья мәшәкатен, кичен ятам, иртән уянам, торамында тагын шатланамын, ямнәр табып шушы дөньядан. Дөнья чиксез, аның гомере дә мең еллыклар белән санала. Безнең гомер секундлардан тора. Аның бире күпкә торала. Гомер әле тулы гына кебек. Яшьлек сүрән карый вакытка. Ходай биргән гомер санаулыдыр. Ихтирамлы булыйк секундка. Менә яшьләргә нәрсә дип әйтим? Бер шакмак һәм шар дигән мәсәл язган идем. Шуны укып ишеттерәсем килә. Менә аның яшьләр өчен файдасы. Монда улар түгел, кияүгә чыкманнар өчен. Цирк ustası уйнатканда кулга-кулдан шакмак күзе төшкән шарга гашык булган. Шарыбызның тырыстай бар җирләре мондый шарлар кызыктырмый ул кемнәрне. Шакмакның да дәрәҗәсе билгеле бит. Шарга ошый бишмаклары ирлеге бик. Шакмак шума мактанмаска сәбәбе юк. Тик шарлардай сикергәләү сәләте юк. Гашык уты бер кабынгач нишлисең бит? Күбәләгем, түгәрәгем ди ишең ит. Очраклы хәл бу шакмакның күзен ачты, мәхәббәтнең ут ялкыны сүнде ачты. Ике дистә шакмак янып кызып bir-birsine yugurteler şorabızını. Ey yigitler, soylaganda barıgızmı? Şuşu mesel bu yav itsin barıgızmı? Faciata eləktim. Bugün bir kulağım sındırdım gözlüğümden. Kulağım yetersiz. Birovlarning ishi ketsa, joyga hutqa
икенчеләр көнчеллектән керә утка. Көчле җилдән шортлап сынды таштай агач, диде кошчык. Сынды агач мин утыргач. Яшни күкрәп сөю килде, сөю белән яну кию килде. Яшьлегендә тарттың, эчтең, картлыгында җәфа кичтең. Сакла Ходай бәләләрдән, тәрбиясез балалардан. Карга белән сандугачны бер читлеккә утыртмагыз. Ахмак белән акыллыны бер сыйныфта укытмагыз. Хәтер саклый, хәтер әйбәт. Сакланмасын гына гайбәт. Акылыңны сатма, бүләк ит. Ул бит Худайдан килгән бүләк бит. Alkışlar Nail Efendi Hakimov'da. Зур рәхмәт. Yerel aralarını yakın edip 500'den artık şakırımını bir saatte ingen gibi gidip girişken Nail Ara Hakimov. Bugün bizim bilen birge bollarımızdan rahmet. Хәзер сәхнәдә Татарстанның ат казанган артисты Айрат Халиков. Алкышлап каршы алыгыз. Değerli kişi kazan, Kaskar abi kaç polis üzerinde yapılacak? Karışta diken. Sinvati zakir tügül elle ferişte miken Karaktu yalan şikel Singaber başanı yirken Sinjikanları yıldız mı elle ferişte miken Karaktu yalan şikel Singaber başanı Sinjikanları yıldız mı? Elle ferişten iken Kuşlar söylediyse Senin hoşun iken Yolları nasip ediyse O sin ferişten iken Karaktu yalan şikel Singaber başanı yirken Sinjikanları yıldız mı? Elle ferişten iken Karaktu yalan şikel Singaber başanı yirken Sinjikanları yıldız mı? Elle ferişten iken Yüreğimde yerden Minim yaktı damın gitsin Mehabetim feriştem Karaktu yalan şikeli Singaber başanı yirken Sinjikanları yıldız mı? Elle feriştem iken Karaktu yalan şikeli Singaber başanı yirken
yaman şekerim Sinare başanırken Sizi kanlarım yıldızlar Ellerler işkemigen Parattu yaman şekerim Sinare başanırken Sizi kanlarım yıldızlar Ellerler işkemigen Ойрат Халиков. Асия Яппарова, яғни Асия Ибрахим, Башқұртстанның Ауырғазы районында колхозшы бөлесінде туып өсті. Мәктәп елларынан ук шигырьләре вакытлы матбугатта даими басыла. Кызылдан, Тулпар, Өмет, Мәйдан гәзит журналлары укучыларына Асия Ибрахимның иҗаты яхшы таныш. Бәләбәй шәһәренең Илһам чишмәләре фестивалендә катнашып, фестиваль ачышы номинациясендә җиңүче, Тулпар Республика яшьләр журналының 2014 елгы лауреаты була. 2015 елда Зайнат Ишева исемендәге китап нәшриятында Йолдыз бураны исемле китабы дөнья күрде. Күбәләктәй кунар гөлне, эй сайлап очкан чаклар, күңелләр наздан ташыган, күкләрне кочар чаклар. Исергән чаклар бар иде, синең бер карашыңнан, шул карашың гомер буе озатып барасыман. Чәчәк кебек чакларымны ай күргән, кояш алган, яшьлегем күз яше булып, керфек очымда калган. Җәмилә, хәзер инде без сәхнәбез турына Асия ханымның үзен чакыру вакыт җитте, шулай бит. Асия ханым, рәхмәт итегез, сүз сезгә. Казан тамашачысы сезне алкышлап башлады. Хәерле кич, кадерле тамашачылар. Сезне барчагызга да исәнлек, хәерле гомерләр телим һәм үземнең бер-ике шигырымны укып ишеттермәкче булам. Алыптай ирләрне ала, үлем көрәш мәйданыннан, кала дөнья, уй хыяллар, шулай килә пәйгамбәрләр заманыннан. Барда кебек, юкта кебек, каберлектә бу калпулык. Хушлашалар тыныш кына, кылыч кында, күзләрдә яшь, җанда бушлык. Дөнья белән хисап өзелмәгән, дуслар белә. Бер уч туфрак салыр өчен кемнәрдер юк, дошман күреп ала өчен. Китәр җаннар, китә тора, кала дөнья, кемгә иркен, кемгә китек. Ерак түгел иңнәренә чалгы салып, үлем йөри икән кемне көтеп. Дорога в ад услана добрыми намерениями, әйтем. Гүнах белән савап аралары өрфиядәй юка кат икән. Шул араны үтми яшәү читен, бер мин генә шундый зат микән. Үлчәүләре миндә түгел дә, ул йөрәк каралгандай шул чакта. Гүнахларсыз яшәп булмас кебек пар канатлы булып тусакта. Гүнах савап, гүнахлардан сикәлтәле гомер юлыбыз. Biz tövbəsiz axırı, başqalarga etlik işli yaşayız da yarlıqavını kökten sürübüz. Günah bilen savab araları ürfiyədə yuqa qat iken, savab bulur desin günah tuva, bir mingine şundu zat miken.
Яшәгән сайын йөрәктә шым арта гына бара. Тирә-як тулы дошман бит йөзе кара. Баш очында йөзәләрне утырып ак болытка ябырылалар илемә саранча жук булып та. Кала авылга килә бит кризис бизгәк булып, корышны сындырмак булып, бакырны измәк булып. Шушы фани дөньяларда кунак кына булсак та, борчыласың яшәләсе гомереңне уйлап та. Башкаларны да уйлыйсың, күршеме, илдәшме ул, мең төрле телдә сөйләшкән дусмы ул, көндәшме ул. Сабыйларыбыз да бар бит тал бишек эчләрендә. Я Ходай, кем тыныч яши җирнең кай төшләрендә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде мин сәхнәгә чыгачак чираттагы җырчыны аеруча горурлык хисләре белән игълан итәм, чөнки ул минем якташым, райондашым, Благовар районы егете Рәфис Зәнстинең сүзләренә данлыклы һәм сәләтле композитор Мөдәррис ага Газетдинов иҗат иткән Гомер көзен Татарстанның атказанган җырчысы Рөстәм Асаев башкара. Алкышлап башкалабыз. Рөстәм Асаев. Ömür bizi yakınlaşkan sayın, ömür yazın sürüp sağlanan, uygarına gevher balaşan, eslerine kanar kalınan, yaşlarında akan sulardan, bir kaybı akan sulardan, sarılan uyanan kızlarda, kırmış yıllar zilkende.
Рахмет. Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Асаев. Башкортстанның чираттагы татар әдибе Закир Әкбәров. Башкортстанның Куйргаз районы Зәкишмәт авылында дөньяга килә. Хаклы ялга Кумертауское время газеты баш мөхәррире вазифасында чыга. Әдәбиятка соңлабрак журналистика аша килә. Үзе турында ул иреле-ваклы 11 китап авторымын. Яна 3 кулъязмам Уфа шәһәренең Китап дәүләт нәшриятендә үз чиратын көтәде. Чәшмә әсәрләр язганының байтагы юмористик һәм сатирик хикәяләр, повестьләр. Быел еллар һәм юллар романын төгәлли. Соңгы вакытта мәсьәләләр яза. Хәзер шуларның берсен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Тутой кошул тел бистәсе. Һәр кем белә. Кемдер аны мактап-мактай, кемдер көлә. Хуҗасы кул кошыннан игрәк тәризә. Ит бүлгәндә симез калҗа ана бүлә. Бер көн шулай ит төшкәндә кул ашына бик хәтәр бер уй килде кош башына. Шагыйрь булып таныла ишетелгән затлар. Аның да бит бар тәнендә хис талпына. Тел шарлавын бердә юкка хәзер ташлар. Гел сатирик шигырьләр яза башлар. Утлы табага бастырыр угрыларны, коррупция атлы ширне кискен башлар. Тик тутой кош дертләп китте, кагынып куйды. Бикле шитлек ишегенә кагылып куйды. Уйсыз, ваемсыз яшәгән чакларын ни өчендер капыл гына сагынып куйды. Фошуларын бур хуҗасы ошатмас бит. Моннан ары симез калҗа ашатмас бит. Алтын шитлек вәгъдә иткән иде. Ашлангач анысын да ясатмас бит. Планының хилафлыгын тәмам аңлап, икенче көн йокысыннан торып таңлап, илһамланып эшкә тотынды тутой кош. Язды. Ады хуҗасының исемен таңлап. Каршы алыгыз. Сәхнәдә әлеге мәсьәләнең авторы Закир ага Әкбәров. Мынамда директорына реплика ишетеп калды. Башкортстандагы татарлар күп мәсьәлә яза икән. Аның бәләкәй генә нәрсәләрен ачсам, гафу итәсез. Ни өчен мәсьәлә? Хикәяне, повестьне, тем более романны бастырып чыгару бик зур кыенлык. Бәләкәй генә мәсьәләне әле бастырып була. Тагын бер аңлатма. Сәяси темага яңа сөйләүләр итте, нәрсәдер язасы килеп китте. Шул темага. Власть һәм без, власть һәм кирәк. Аның аңлатмасын тагын яшьләргә әзрәк аңлатып бирә кирәк. Сталин башына нәрсә киеп биргән? Фуражка. Хрущев башына нәрсә киде? Папаха. Каракүлдән папаха. Ельцин башына киеп бирде шашка бүрек. Әлеге хуҗабызның әйтеп тормыйм, аларсыз бәлки. Ул кими, ул кайчак кына кия. Бәхәс дип атала. Өндә булды микән бу эш? Әллә инде төштеме?
Я болмаса сір асылы бірақ сихри күштемін. Ұшырашты суық шыланда болып сірінің түйіні 4 ілгіште ішсіз қалған, 4 ескі баш киімі. Фуражка хәмшәшке бүрек, кара кулдан папаха, 5 болка бұл үшеуге теңлешірге мұташа. Папаха һәм 5 болка, фуражка шәшке бүрек, орасында бәхәс қопты. Кемнің хуясы бүйік. 5 болка күкірек суға, менің хуям дзюдоист, суға шымсауыл подводник, танық ішінде танкист, өзі тәбәнәк болса да, рейтингісі юғары, ондай хуя елі бізді, бұлғаны да юғаны. Шәшке бүрік күлдігіне, бик мақтан басын алай. Сенің хуяң менікінде болды жұмысшы малай. Сәршуш болса да менікі, көп мәгіш қырды бейік, ил тарқатып көкірек сұқты, мен бұшның досты дейіп. Шират етті папақыға. Уям шәште кукуруз. Буржуйларға қаратау болды әр шақ бек қырыс. Зор жиында туфли салып, үстелін түйді қалққа. Залдағылара янады, покажу көз кино майт. Бек көплерінің әлі хаман келе іздеп табасы. Қойыларда күн көру екен шыл көзінің анасы. Тамағын қырды фуражка. Бөліп папақы сөзін. Мысқыллап қырды аңа, көзден кешірді өзін. Дәшмәді. Шынки бәхәсті тоқталып қолған еді. Шул тамақ қыру шәуіне шөпхеге салған еді. Өте еллар, ұза дәуір, санап бара календар, бәхәсләшуден тоқтамай сәйесмәнләр, ғалимләр, баш киімлері бәхәсі бір мәзәк ол кішкіне. Сөйлесең, тұрғаны ялған, сөйлемесең түшкіне. Бір ғайланың тұрмышын күз аллап. Іні білен жеп. Іні айты мен тігем дей. Жеп мақтана мен тігем. Мен тіккен киімлер матур, жүйлері тегіз түгем. Іні тағы көкірек суға. Мен юғары сен түгем. Меға тағылы бересің сен. Бар күшімді мен түгем. Жеп бір жүрге тіләмей. Мәсқәрә. Не ішітем? Башқа бір күні күлмәкті. Тікмей, сеңа үшітем. Әне, сөздеріңді әші, ятышсызлар құлаққа. Ашуға бектейсен үйлендім, қойдым ана уймаққа. Яшей бұпар мұна шулай, енді ғымырлар ұзған, әзіралар бір мүтікмей. Әне тұтық, еп тұзған. Құян мұсканға ілеккенлер, әлімінде да оқылды құянға арналған, мен де бір құянға арналған, Гафуридан башланған, әлімlerden алда башланған құянға әлегейді. Не болса да, мәселелерді. Құян юбилей деп атала. Бұл шыннапты бір юбилей шарасында болғаннан соң келген фикірлер башқа. Құян бек зор тура түгіл. Құян кішкіне тура. Шулай болса да абруя. Болды өзіне көре. Келіп жеткәш юбилейі үткерділер зор етіп. Ей мақтадылар құянына, шамадан ұзып кетіп. Аю айтты, өз ішінде құян хата ясамай, қай бір сімсізлер кебек, бал нұрлы башамай. Бүре мақтады юбилер сарықларға темейді. Тек шунысы ғажап, ол сарықлар неге екен кемейді. Түлкі үстеді, құянда бик көркен бір қылық бар. Аның нәфісін аздырмай, фермадағы тауықлар. Мақтадылар қастерлі деп, мақтадылар жетіз деп, бұл астында құянлары яшы бик та жетіш деп. Юбилей өткәру көңілі, юбилей яқшы ғадат. Шунысы нашар юбилеріне
банкет стелі орнында ошадылар бүлгелеп. Hürmetli tamamlaşılar, Şirgetmen Jırının beyani, Başkıstan'ın atqazılgan yaşası Nuriya Basırova devam eden. Karşı alırız. Мәхәббәт турында жыр булсaydı, demek Marat Efendi'nin. Marat Kerimов'ники. Аңлаган сіздер достар, Марат Керимов сөздеріне yazılgan жыр яңгырады. Hürmetli тамашашылар, бүгін Казан жеріне аяк басқан Башкортстан каләм осталарының иҗаты белән таныштыру белән бер рәттән милләтебез һәм әдәбиятыбыз татар сәнгате тарихында тирән из калдырган, бакыйлыкка düşкән, әмма исемнәре әсәрләрендә, җырларында һәм шигырьләрендә яшәгән һәм яшәячәк улуг шәхесләребезне дә телгә алабыз. 23 февраль Башкортстанның халык шагыйре Әнгам Атнабайның тууына 90 ел тулды. Шагыйрь иҗатына багышланган кадер кешеләре Шагыйрь иҗатына багышланган хәтер кешеләре бер рәттән Казанда да, Уфада да зурлап, мәртәбәләп үткәрелде. Уфада Башкортстанның халык шагыйре Әнгәм Атнабайның юбилей чаралары киң колаш белән үтте. Уфа Нур Татар дәүләт театры Әнгәм Атнабаевның юбилеена ул кайтты спектаклен әзерләде. Спектакль алдыннан Әнгәм Атнабаевка багышланган Безнең Атнабай дип аталган китапны тәкъдим итү чарасы узды. Әнгәм Атнабаев чыннан да йогышлы шагыйрь иде. Ул йыктырган шигырь белән авырышлар Башкортстанда да, Татарстанда да дистә булды. Күпләре шул ширдән дәвалана алмыйча, үзләре дә танылган шагыйрьләр булып киттеләр. Журналист шагыйрь Мариус Максютов киләчәктә безне дә бер искә алып сөйләрләр.
Ул да Әнгам заманында яшәгән бит диярләр дигән 4 юллыгын язып калдырды. Әйе, Әнгам Атнабаев шигъриятта үзе бер шыр тудырды һәм үзе бер шыр булып яшәде. Әнгам Атнабаев, шагыйрьләр. Күп төрле заманнар булганнар. Күп төрле шагыйрьләр туганнар. Берәүләр үзләрен сатканнар, берәүне базарда сатканнар, берәүләр үзләрен атканнар, берәүне дуэльдә атканнар, берәүләр үзләрен асканнар, берәүне мәйданда асканнар. Кап-кара заманнар булганнар, яп-якты шагыйрьләр туганнар. Замана тудыра шагыйрьне, шагыйрьләр күтәрә заманны, күтәрә халкының күңелендә бикләнеп йоклаган аңнарны, күтәрә үлемле ялларга, җиңүле таңнарга күтәрә, халкына атылган укларны йөрәге аркылы үткәрә. Шагыйрьне патшалар тыя алмый, төрмәләр, палачлар куркытмый, тукайлар кулында кылычлар, сынсалар, сыналар, тутыкмый. Сап-салкын зинданда шигырьләр языла ташларга уйыкта. Җәлилләр язганнар җырларын, башларын балтага куеп та. Шагыйрьләр халыкның намусы, халыкның сәяси солдаты. Узганнар заманнар өстеннән елларын көмештәй чаңлатып, яшәгән халыкны җырлатып, үлгәннәр халыкны елатып, күп төрле заманнар булганнар, күп төрле шагыйрьләр туганнар. Шагыйрьләр туганнар, булганнар һәм барлар. Газаплы сорау. Күп гасырлы бөек тарихында күп сыналды татар баласы. Сугыш елларында әскерлектә, төрмәләрдә фашист палашы башын кискәндә дә үзебезчә җырлап үлде татар уллары. Җырлап үлгән татар улларының бүген яшәп яткан уллары телегезне кемнәр алыштырды, җырыгызны кемнәр урлады. Көчләп шукындырган заманда да шукынмаган иде телебез. Хәзер нинди шайтан кутыртасың? Теләп шукынабыз үзебез. Күкрәк сөтедәй саф ана телен әйләндердек мама теленә. Ни урысча, ни татарча белмәс имгәтелгән буын килерә. Алар белми телнең матурлыгын, алар белми милләт кадерен, алар белми мирас варислыкны, ата-бабаларның каберен, һәм алардан калган васыятны укый белми бахыр балалар, тарихыннан язган шин наданнар һәм сукырлар. Кая баралар? Һаман шулай дәвам итәр микән, әллә булыр микән азабы? Йөрәгемне шундый сорау телә. Танга бирми шуның газабы. Хөрмәтле дуслар, хәзер инде Әнгам Атнабаев сүзләренә Алик Лыкманов иҗат иткән җырны башкару өчен Башкортстанның алтын тавышлы җырчысы Рәдиф Зариповны чакырабыз. Алкышлап каршы алабыз. Сәхнәдә Рәдиф Зарипов.
Чираттагы шагыйрәбез Зәлифә Кашапова Ямлы Илеш районының Иштирәк авылында туа. Әдәбиятта зур тормыш тәҗрибәсе туплап килә. Узган гасырның 90-нчы елларыннан аның шигырь шәлкемнәре, хикәяләре, мәкаләләре Илешнең Маяк гәзитендә, Кызылтаң, Башкортстан гәзитләрендә, Тулпар, Агыйдел, Сәнәк, Башкортстан укытучысы Аманат Әллүки Найдар һәм башка басма матбугатта даими дөнья күрә. Дистәгә якын альманахка шигырьләре һәм хикәяләре кертелгән. 30лап шигыре композиторлар тарафыннан көйгә салынган, берничәсенә клип та төшерелгән. Зәлифә Кашапова. Эй син, дөнья, якалап та, төртеп та аласыңмы? Шаманны шамалый бел дә, уйлап буш каласыңмы? Мин гел яңагымны куймам, күренсәм дә бик күндәм, хаклык буразнасын ярган эшем өчен үкенмәм. Тешләгән җирдән өзәрмен, максат йолдызым өчен. Туры юлдан тайпылмаска әле җитәр дим көчем. Намусның ак күзлегеннән карыйм якты дөньяга. Үз җавабын алмый калмас, кемнәр алдак ут яга. Тормыштан ям табып яшим, язмыш булса да кырыс. Эй син дөнья, минем белән дус булырга дип тырыш. Сәхнәбез турында тормыштан ям табып яшәүче шагыйрәбез Зәлифә Кашапова. Рәхим итегез Зәлифә ханым сәхнәбез турына. Илеш иле, игенчеләр иле. Сәлам дуслар Илеш иленнән. Бүген дөнья нишләп якты дисәм, сезнең йөздән нурлар сибелгән. Исәнмесез, хәерле милләттәшләрем. Мин Актанышка чиктәш булган Илеш районының бик гүзәл, бик матур Иштирәк дигән авылында яшәп иҗат итәм. Шуңа инде иң беренче шигырем сезнең игътибарга авыл хатыны мин. Инҗе мәрҗән ята күңелемдә, күңел түрем гүя ак кагаз. Язмышымны җилләр ярып язам, сөйләмәгез миңа буш вагаз. Biz basmagызчы бәгърем үзәгенә, bir катлы ул дип көлмәгез. Яшь-яшендәй үтәр юлларымны, кара кыя булып бүлмәгез. Авыл хатыны мин, шул исемне горур йөртәм чит-ят җирләрдә. Мин күтәргән йөкне тарта алмас, арып талар кайчак ирләр дә. Авыл хатыны мин, табигатькә, кара җиргә җирсеп береккән. Урман шавын, чишмә тавышларын, чишмә чылтырауын, былбыл моңнарына ишеткән. Авыл хатыны мин, мәхәббәттә аккош кебек, тугры, сөйкемле, әкият алмасыдай сихерле дә, ачылмаган китап шикелле. Авыл хатыны мин, гаиләмә җан өрүче, ялкын, ут, учак. Йорт илкәем имин булсын диеп, бәхет юрим, мең дә бер кочак. Нинди сәясәт бу? Халкын яратканны милләтче дип, нигә каргап кара ягалар? Анам биргән телдә аралашсаң, аңламыйм дип, авыз ябалар.
mühim sebepler de çıkıp tura. İldeymiş, jitmi birdemlik. Uz tilini vatıp jimireydi. Şunda diler, dostluk birdemlik. Nindi siyaset bu? Kim oylagan, kim çıgargan tiri ahmaklık? Suqır kanun bilen qalğa barsa, bir ne olmaz bizni aklarlık. Tuğan tilsiz qalu, ruh yuğaltu, şul siyaset alğa kitumi? Millet yuğalsın deyip tuzak qırıp, şunu vahşilerşe kütumi? Vatan zarı. İr isirek quyosh sündü. Bu günde nihal etdim. Elle arkan bilen beylep, güzel pazarga girdim. Birersi boşalmayım iken, satıp jiberir idim. Şul şatlıktan hatta özüm sağlıp jiberir idim. Ayık avval bizde tügel, urşidi işken irler. Ağırmaz başka dayağı, akşağa algan şirler. Uğuz olsa it bulur da, sabay tusa şut bulur. Gün tamatsa yona haber, isirikke hop bulur. Ziyaratka kişi koygaç, qaytkanda işeyirim. İşmişe deyip tüze olmayayım, yürekte ağır şirim. Sabay tuğaş, ulu şatlık, tepi yuvarga gerek. Bir şey kuşkegine jitmey, zuran koyarga gerek. Hatta uraza ayında irim nefisin toymay, aldında akbaş durmasa kuca dünyaga sıymay. Barsında sana bitirmem, ir kişirgen şirlerini. Tiz orada tuktamasa bir emeli kiregin. Әлфир Яkupovның қызын Қабат Халиме Яkupovаны шақырабыз. Ул сәхнәдә үзенең тәүге адымнарын ясый, аны алкышлап каршы алыгыз. Син китмәгәч, Әлфир Якупов көйе һәм сүзләре башкара Халиме Якупова. Sayramıylar sandık açma, gerez aldığımda
районының Абу-Талиб авылында туган. Ул журналистлар берлеге әгъзасы, роман һәм уннан артык повесть авторы. Заһид Мурсиевка сатира, юмор жанрында ят түгел. Мәхәббәтне рәнҗетмәгез, Сандугач бүләге, Алтын Курай китаплары авторы. 2015 елда Башкортстанның язучылар берлеге әгъзасы. Заһид әфәндимездән киләсәкнәбез күрде, рәхмәт итегез. Вакытка сезнең өчен Заһид әфәнде. Заһид Мурсиев. Birinci tapma. Eğer uçundan yazıp yığılsam, ben gitmeyeceğim. Biləsiz mi? Siz burada macalı bir keyifleri oturaya geleceksiniz değil mi? Hazır basma oturayım, sigara keyiflenirsiniz. Laf uyutuyuz, şunu düşünüyorum. Ak Palata, Harbiy Gospital. Kimdir ular? Mini Zarif, yarım korangıda, Ulmi yataklıklarıga, ilme kirgen oyakların eskulaplar kırıkka bölüpkaç, yüz onuna eli kirgeni yok. Belki uyanır samatkaç. Şamdav kilsakı dağıstalarından siz biliniz kimdir şartlanan. Tağın bir gep keşkine evet, Caska kere, isen koytmadan. Hospitalda kelü yat turunmuş. Süleşiler yortı tavuşka, oratira berev kıskırgalı, patron bitti. Koyda bir tuşka. Mini Zarif yatta şolarını sahip. Yoruların tiri kapladı. Lakin kümle hiç de düzelmedi. Yaşar derdi gelip aytmadı. Çıladı yatkan bilişkine, bir tavuşsuzgina müsülüp. Ne işlerge, neler kırgasın, para yazmışına uçuyup. Düş kiravu, İpteşleri bilen biçen çaba caygi olanda, cımbarlıkta küpten oyaksız oldu. Ötüşünden isen hamanda. Oldus işler üylenirler eli, dübürdatip işler görürler. Mühevette, bala üstürüde, behit şatlıklarını kururlar. Gazimede tabarısınların, balkı bu tep yürür ya urandan, Mini Zarif sıkırap, kurap kalır. Baş kapı tıkkına yayınlar. Kim küterip yürüdür anatagın, kimsin bala gibi korasın. Gokalı bu ilde yük andikiz devalarga güngül yorasın. Barı bir uy işte, barı bir uy. O kort gibi güzel kimire. Noçar niyet boşta bir keçkine. Ondan gıyfrit bulup simire. Kaltırangan kulda telefona. Temamlarga gerek bu işini. Allah, enkey, Mini Zarif, iştesmi benim tavuşunu. Yani benim zifar etçeyeli, 30 kira koytan mintizden. Bizim bilen tanış bir yigitni alıp koytun mu sen? Cevap zirde. Ulan, nega so'raysan sen? Olib kina ko'tak ko'rali. Bizda havo, har bir uyan shifa. Tabiatning go'zal bir mali. Yani demen tingla. Ul yigit ikki oyoqsiz. Ey bolakay. Şulay munyali. Qoldirdim bit meni so'rasiz. Ul bit bola tugul, kimsin yurtdir, kim bik bilib onu ko'rasin. Ökünüz tek olib qaytmayindi. Urtaldirmay pesha bo'lasin. Ona cevap verdi. Mini Zarif kabul etti onun sözlerini. Yürekteki toşka düzelmişçe
Yumuk durdu. Uzak güzerim. 3 gün ötті. Soldat anasının telefonu dağını şoktırı. Госпитальдан екен. Кенет-кене онакайның қолы қалтыры. Ona yürəgi bit. Siz mimini. Ahırı Irak yerdə bələ var. Nikkine Kafkaz dağlarına barıp gördü bizim bağlar. Telefonda tavuş.Əni bulasızmı? Haber etem sizge ödenip asılını bildi okayınız. Tüzünüz deyip sorun ödenip. Keyfinizi bozdun mu? Yarı alırsanız hazır mekabat turunda bir bozulun şey oldu. Kilden, kurdan, ettim. Belden, kilden, kurdan, ettim. Belden, külden, gittim. Yarı olaysa ben de gittim, rahmet ya. Hürmetli tamaşaçılar, hazırın görüşen jarga bıyılmak 30 yıl. 30 yıl boyunu siz yaşattınız, hürmetli tamaşaçılar. Bunun için sizge zor rahmet. Hazırın istaknabız türünde jırının küyün yazışı, автор başkarışı Vasil Galimov'ның üzün şakıram. Rahim etip karşılığınız. Koytavaz jara. Necip İslam'ın sözlerine Koytavaz jara. Jen saya konsola sağışlara bara yüreğim gitti kandan azılı çiller aşar yaşlığıma haber cimerden Yıllar boyu sile dınlarman, oynama.
Василий Галимов. Татар язучысы Дилбәр Булатова Шакмагыш районы Кашкар авылында туган. 1994 елдан Тулпар журналында, 2006 елдан журналның проза бүлегенә карыйды. Башкортстан китап нәшриятында Туй һәм Гөлдән яралган Гөл дигән 2 китабы дөнья күрде. Әсәрләре Тулпарның хикәяләр конкурсында һәм Тоян Аллага конкурсында беренче урын алды. 2001 елда Иделем акчарларында Гран-прига лайык булды. Башкортстан язучылар берлегенең татар әдипләре берләшмәсендә проза бүлеге эшләкли. Сәхнә түренә әдибәнең үзен чакырабыз. Рәхим итегез, Дилбәр ханым. Моннан 20-25 ел элек мин шигърият капкасының ишеген шакып караган идем. Ләкин ул капка ни өчен миңа ачылмады. Һәм мин инде проза капкасын шакыдым һәм шунда кереп киттем. Байтак әсәрләр иҗат ителде. Чираттагы әсәремне сез апрель санында Казан утлары журналыннан укый аласыз. Бүген инде сезгә күңел нечкә чакта язылган bir şiirimni taqdim etmoqchiman. Meydan. Sabantuyga şaqıralar zurlab, qonaq etib, maxsus xat yazıp, biz de qayttık. Şaqırusuz, nesiz, Sabantuy deb, yanıp, jan atıp. Tıyılgısız, nindi küş iken bu. Gürley maydan, gürley туй itib, zəngər көгі gümbəz, үлән кіләм, ұжмақымы әллә шул икән. Урманы тып-тын жиләс урман, ял итәргә әйдәп торашы. Әммә қаршы шықты усал сақшы. Сезнең өчен түгел, апасы, шик икән бит, баудан тик шик. Қаққан қазық сайын бір сақшы, қамаланып алған махсус майдан. Безнең өчен түгел монысы. Әкәм-төкәм уйлар басты башына. Сабый сыман киттем аптырап. Исте җилләр, кояш балкыды. Кемнәр өчен болай ялтырап? Гөрли майдан, гөрли сабан туе. Мактау җырлап уңган халкыма. Шакырмыйча килеп китәм хушлашмыйча. Сагыш алып моңсу җаныма. Хәзер сәхнәгә Кабат Татарстанның ат казанган артисты Ойрат Халиковны чакырабыз. Күтіп қарар туаным, матур иттеріп, елан иттерге керек. Нинде жер жүрдім, шеки қабызасында етіп білмі, үлгіріп білмі. Жының үшін айтасым келе, Башқұртстаныбызның, татарларыбызның ең осыл затларының бірсілері Рим Идиатуллин шедірі. Қамына ең малда отырған, шулайып ең тұғыры халқымыздың, ең мұңғылы халқымыздың композиторы Алигабай Лукманов музыкасы Тұрмыш битөлді деп атала. Рәхаттанып тыңлаңыз. Алигабай мына үзі отыра. Рәхаттанып тыңлаңыз. Тұрмыш битөл.
жыр яңғырап ұзатырған, ей ғұмырге болса иде гармондай сызатырған. Тұрмыш бит толы бір матур жыр яңғырап ұзатырған, ей ғұмырге болса иде гармондай сызатырған, гармондай сызатырған. Елеген дүния жиңілгенде, жиңгелерге басау, Şehirge yaşında olur, bora basau. Durmuş bir matur jür yankırap uzatırgan, ey gümürge bulsa yine garmonday suzatırgan. Durmuş bir matur jür yankırap uzatırgan, ey gümürge bulsa yine garmonday suzatırgan, garmonday suzatırgan. Yorma gerek, vaklanıp teretmegen. Durmuş bit bulu bir matur jır yankırap uzatırgan, ey gümürge bulsa yine garmonday sızatırgan. Durmuş bit bulu bir matur jır yankırap uzatırgan, ey gümürge bulsa yine garmonday sızatırgan, garmonday sızatırgan. Garmonday suzatırgan, durmuş bit bulu bir matur jır yankırap uzatırgan, ey gümürge bulsa yine garmonday suzatırgan, garmonday suzatırgan. Halil Lukmanov hem Rim Mediatörlük Başkomisarı'nda kaldı. Rahmet. Oyrat Halikov, güçlü alkışlar. Şirattағы шағирыбыз Илдус Фазлетдинов Уфада дүнияға келді. Бала шағы һәм мәктәп еллары Бәләбәй районы Тузлыкуш авылында үтті. 1995 елдан башлап республика яшьләренең татар телендә нәшер ителүче Тулпар журналында баш мөхәррир урынбасары вазифасын башкара. Журналда эшләү белән бергә Башкорт дәүләт университетының татар филологиясе һәм мәдәнияте кафедрасында укыта. Студентларның Акшарлаклар әдәби иҗат түгәрәге белән җитәкчелек итә. Илдус Фазлетдинов ике фәнни, бер шигъри җыентык авторы. Ул Башкортстан һәм Россия журналистлары. 2008 елдан Башкортстан һәм Россия язучылар берлеге әгъзасы. Шул ук вакыттан Башкортстан Республикасы Милли мәдәният музееның гыйльми советы әгъзасы. Тәнкыйтьчеләр билгеләвенчә, Илдус Фазлетдинов шигъриятенә фәлсәфилек, миллилек сыйфатлары хас. Alkışlar burunda bulunlar değişmeklerle işte. Bazı kimdir etti? Tukay bulgan çıkıvat kılı, şeref öpkeli. Şuna göre anım tavuşu da yüz yanından irak gitmeli. Yok. Aldama. Her bir şiirinden işitile Tukay tavuşu. Bu tavuşta şol kılganlar mını, bu tavuşta halkın sağışı. Bu tavuşta yankırayıp kol şerifinin soңғы tapkır etken azanı İ Hıdayım börükşit yaklarga kaldırmaşı gaziz kazanını. Bu tavuşka sıygan tatarımның danlı zarlı yırak ütkeni, şol ütkenler kanlı yarşık bulup dişip ütken ahırı ütkeni. Жаннар айқый тұрған Тукай тауышы, қоягына барып жетмеген қитғаларыны
гасырларны кичкән, чыкса да ул йыртык үпкәдән. Ә без бүген ике күзле килеш, борыннардан ары күрмибез. Колаклар бар, ләкин ишетмибез. Аяклар бар, ләкин йөрмибез. Җырларына халык зарын салган шагыйрьләрне өзелеп көтәбез. Тавышыбыз яныбыздан китми. Таза микән безнең үпкәбез. Хәзер милләт улы. Шушы шигъри юлларның авторы Илдус Камил улының үзе белән таныштырыр мәл җитте. Сәхнәгә рәхим итегез. Бірінші шигырымны шулай оқып ишеттіресім келе. Ауылымда отлар юққа шықты, қар туздырып узмыш аналар. Тимир атлар тимир жер үкіріп, асфальт юлдан тызбыз шабалар. От жанлары күптен күкке ашқан, даға түшіп қалған ай болып, отлар күткен туғайлықны ізлеп, бір ялғызым ерім ай қаңғырып. Ауылымның ширемнәре қойда, із қалдырған қойда шаналар, тошқа сіңген тұяқ тауышлары, йөрәгемне килеп қағалар. Бу тавышта уклар сызгыруы, бу тавышта кылыч шыңлауы, бу тавышта шалкылганнар моңы, бу тавышны рәхәт тыңлауы. Далаларны сары сагыш сарыган, атлар күрми кибә далалар. Түгі күктән буе йолдыз түгел, ат күзләре миңа багалар. Фато. Bunun bir tarihi var. Benim әтиәнинең синада әленеп торган туй фотосына әби бабамның шундый ук фотосы килеп кергән. Фото эчендәге фото, тарих эчендә тарих. 3нче көн кичәгедән бүгенгә үрелеп карый. Нәрсә эшли кардәш ару, ничек яши балалар, балаларның балалары, илләр кая баралар. Инде күптән җаннар күктә, җир кочаклый тәннәрен, ләкин күзләрендә һаман яши тормыш гамнәре. Еллар үткәч без дә шулай вакыт аша багарбыз. Безнең оныклар нишли дип киләчәккә карарбыз. Буын буынга тоташа, җанга җан яши кереп, очлары ышка бәйләнгән, үзелмәс чалбар кебек. Шигырь зираты. Сезне белмим, минем күңел буя шигырь зираты. Һәрберсенең үз язмышы, һәрсенең үз чираты. Кайсы үлгән туган чакта китә алмый ачылып, акыл цензурасы ташы асларында басылып. Кайсы туган йоклаганда һәм күчмәгән кагазгә. Кайсында җан үлеп калып, әверелгән вагазгә. Кайсы үлгән күңел катып, хис тойгылар югалгач, сөйгәнемнең күңел кышы башка ярга юл алгач. Ак кагаздай ак күбәләк, uşağa бер өстендә язылмаган шигырь гүя кергән аның төсенә. Кайсы кабер бик борынгы, кайсы кабер кичәге, ята аның һәрберсендә җанымның бер кисәге. Рәхмәт. Бүгенге кичәнең сценарий авторы һәм минем белән алып баручы яшь шагыйрь, нәфис сүз остасы Нурлан Ганиев Башкортстанның Благовар районы егете. Ул Башкорт дәүләт университетының философия факультетын кызыл дипломга тамамлый. Әлеге вакытта аспирантурада белем ала, философия фәне буенча кандидатлык диссертациясын яза. 2012 һәм 13 елларда Иделем акчарлагы конкурсында катнашып, 2 ел рәттән җиңү яулый. 2014 елда конкурсның иң югары бүләге Гран-прига лаек була. Шигырьләре бу конкурс кысаларында нәшер ителүче Ак юл һәм Акчарлаклар иҗаты һәм башка күп санлы китапларда басылды. Үткән ел бер мизгел дип аталган тәүге җыентыгы дөнья күрде.
Татар һәм башкорт телләрендә яшь булуга карамастан 100дән артык җыр авторы. Ә хәзер әйдәгез сәхнәгә яшь шагыйрьнең үзен чакырыйк. Нурлан Ганиев. Зур рахмәт. Мәңгелек турында уйлану. Мин киткәч тә тормыш туктап калмас. Гүләр, шаулар, һаман гөр килер. Гомер буе яшәп яшәсәм дә, тынып калыр көнем бер килер. Тынып калыр йөрәк. Бу хәбәрдән берәү елар, берәү елмайыр. Кайсыбызга ике гомер язган, язлар да бит килә, елга бер. Күккә ашмас, ятимсерәп калган җырларыма күчәр бу җаным. Әйтер чакта телем тешләп түзгән, сүзем калыр, калыр моңнарым. Бирелмичә йөргән назым калыр. Юатулар калыр, үкенү, ялгышларым калыр, уңышларым. Кайчан рәхәт соң ул китүе. Күктә кояш, җирдә дуслар калыр. Корган тормыш, дөнья, җир шары бар да калыр. Соңгы җырым булып тик жасадым, китәр ни бары. Мин киткәч тә тормыш туктап калмас. Гүләр, шаулар, һаман гөр килер. Изгелегем калсын кешеләргә. Танып калыр көнем бер килер. Мин моны сиңа диеп чәчәк тә өзмәгәнмен. Янәшәмдәге бәхетне читләрдән эзләгәнмен. Сүзләрнең матур асылын җыр итеп тезмәгәнмен. Сүзләрнең авыр ярсуын әйткәнмен, түзмәгәнмен. Ярымда ярым булса да, чит кызлар күзләгәнмен. Чит кызларның вакытлыча икәнен белмәгәнмен. Юктан гына ашу чыгып, буладыр кизәнгәнем. Вакыт буеннан булса да ашыккан тизләгәнем. Телисеңдер чәчәк тотып, каршыңа тезләнгәнем. Тезләнмәсәм һич чагында яхшыга үзгәргәнем. Гомер буе көтәсеңдер син минем төзәлгәнне. Син генә ул миндәй иргә сүз дәшми төзәлгәне. Әнкәм, синең йөзең кызартырлык ялгышларың бардыр дөньяда. Шатлыкларым белән кайттым бүген. Тик әнием, зинһар, елама. Синең дугалардан ятим калсам, мин йомышка гомер елгада. Хәлең ничек дип сораганда, елама әнием, елама. Һаман үзеләсең балам диеп, күзләремә кара, елмайда, бишектәге балаң үзе әти. Елама син әтием, елама. Гомер эшләрендә ялгыз җаның авырлыктан азмы кыйналган. Авырлыклар көндә булмый, үтә. И әнием, зинһар, елама. Баш очымнан китмәс фәрештәм син. Бәхет кичер килер елларда, язмышыңнан күпкә көчлерәк син. Елама әнием, елама. Теләкләрең кабул булды, шөкер. Һәйкәл куйдым сиңа җырлардан. Минем өчен син бәхетнең үзе. Елама син әнием, елама. Үземнән соң ниләр калдырырмын? Патша сарайлары салдырмам,
алтын сарай түгел шитлек ирек сөйген жырларымны сезгә калдырам. Үткәннәргә кире кайтмас өчен күперләрне махсус яндырам. Күңелегезгә күпер булып яткан жырларымны сезгә калдырам. Шөкер җитә. Булмас бәхет көтеп, күзләремне башка талдырмам. Миңа иң зур бәхет бүләк иткән жырларымны сезгә калдырам. Аз булмады инде тормышымда, ялгышларым юлдан яздырган. Юлыгызга якты маяк булсын, жырларымны сезгә калдырам. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт. Рәхмәт. Җәмилә әйтте инде. 100-дән артык җыр авторы дип. Менә хәзер без бүген алып килдек Рәдиф белән иң беренче язган җырыбызны. Ул моннан төгәл 13 ел элек язылды, һәм әле ул һаман халык телендә, халык күңелендә. Моның өчен сезгә зур рәхмәт. Чөнки җырга гомерне сез бирәсез, хөрмәтле тамашачылар. Якын дустым, рухи туганым, менә инде ничә еллар буе бер иҗат казанында кайнаган якын кешем Рәдиф Зарипов. Балан җыя әнкәй. Тормышыбызда безнең иң кадерле кешеләргә багышлап иң беренче иҗаткан җырларның берсе ул да булса Балан җыя әнкәй һәм Кап Нурлан Гадел шигырына рәхим итеп тыңлагыз. Балан җыя әнкәй.
balan telgeşi Digegine zigdire gelişe Yazıp olayken yazmışım Balday tatlılarına yazar idim Olmaz idim erne yanlışını Balday tatlılarına yazar idim Olmaz idim erne yanlışını Olmaz idim erne Olmaz idim erdim yanlışta Bütün zalga Sefimov Balkır'da rahmet sana. Redif Zaripov. Jiverasları kimisi? Enes İshakov sözleri Feride Ahmet Şınakı'yı, Şişmeler kıyı. Sahnede Tataristan'ın ot kazangan artistları Feride Alsu dueti alkışlap karşı alığız. Şişmeler ilesin duanıyor Zemzem su şişmeler sanıyor Şırılıyorlar uğruluyor şişmeler Jirimlik su salan şağıyor Şırılıyorlar uğruluyor şişmeler Jirimlik su salan şağıyor Suala yaş kızlar şekilli Şilekler koydalar jürmeler Şişler şıldırır Yarları yemyeşil ülkeler Kızım şişler şıldırır Yarları yemyeşil ülkeler Şişmeler büyüsün, duanlar işitip şadmana,
Hürmetli тамашачылар, кичә бүген Башкортстанның каләм осталары, Казан отлары, мәдәни җомга, гәзит журналлары редакцияләрендә булып, анда хезмәткәрләр белән таныштык. Бик матур каршы алдылар безне. Бүген инде без ТНВ Планета тапшыруында булдык, Шунарсын Татарстан радиосында булдык, һәм башка редакцияләрдә булдык. Һәм әлеге чараның туры трансляциясын оештырган Татар информ мәгълүмат агентлыгына да рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Biz qonaqda bo'lgan har bir redaksiya yetakchisine zo'r rahmat. Bu olqishlar sizga. Hozir sahna turida Башкортстан татар иҗатчыларының Казандагы онытылмас очрашуларын оештыручы, Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Ринат Зиннур улы Закировны чакырабыз. Рәхим итегез, мөхтәрәм Ринат әфәнде. Хәерле кич, газиз милләттәшләр, Казанлылар, Уфалылар. Без менә шушындый кичәләрне оештырып, үзебезнең халкыбызның ни дәрәҗәдә талантларының күплеген үзебезгә раслап киләбез. Бу кичәләр инде беренчесе дә түгел, Аллаһ бирсә соңгысы да булмас. Чөнки күрше төбәктәге милләттәшләребез арасындагы талантлы кешеләрнең күплеген күреп без шаккатабыз. Менә инде ничәнче төркем килә, берсе дә кабатланмый, яңадан-яңа төркемдә, яңадан-яңа шәхесләр. Бусында да менә шулай. Әле узган ел без 2 тапкыр шушындый 20-шәр, 30-ар кешене үзендә туплаган төркемнәрне кабул иткән идек. Хатын-кызлар, шагирәләрне кабул иткән идек. Менә инде бусы яңа төркем, әлбәттә, аның төп хуҗасы мин бирдә утырган Марат Каримовка рәхмәтләребезне җиткерәм. Шушындый яшьтә безгә дә абый булып торырлык яшьтә булган Марат агай икараны бер ихта итмичә инде елына бер тапкыр түгел, 50 тапкыр килеп, ул безне шаккатырып китә. Үзенең иҗаты белән, үзенең ылпатлыгы белән Башкортстанда яшәүче милләттәшләребез арасында аның абруе искиткеч зур. Әлбәттә безнең менә әйттеләр, искә алырлык шәхесләребез җитәрлек. Шуның белән бергә менә сәхнәдә күреп торабыз, бүгенге яшьләрнең иҗаты, бүгенге яшьләр агымы әле Татарстанны озак еллар шушы талантлар сугарачак, күреп торабыз. Яңа салаватларның, хәнияләрнең, хәмдүләрнең дәвамчылары менә бүген сәхнәдә күренде. Безгә әлбәттә шушы яшьләрнең яңадан агым булып килгән иҗатчыларның шушындый чын иҗат дәрте белән халкыбызга шушындый сәнгать, әдәби әсәрләр, шигырьләр бүләк иткән яшьләргә без рәхмәтләребезне җиткерәбез. Инде килеп без Башкортстандагы милләттәшләребезнең рухын тоябыз. Бу әлбәттә безгә дә бик кирәк. Инде аларның үзләренә килгәндә менә шушындый ялкын белән, шушындый дәрт белән тагын да дәртләрне иҗат итсеннәр иде. Һәм әлбәттә милләтебезнең шушындый бердәмлеге булганда гына без халкыбызның киләчәген сизәбез, барыбыз да моны тоябыз. Шуңа күрә дә шушындый дәрт белән, шушындый ихласлык белән тәкъдим ителгән иҗат җимешләрен без бүген күреп шатланып утырдык. Сезгә барыгызга да килгән өчен менә шушы сәхнәгә 600 километр үтеп иҗатымны күрсәтәм дип килгән иҗатчыларны куандырып килгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Киләчәктә дә шулай мондый очрашуларга тагын да канатланып, бергәләшеп, җыелышып, шуңа шатланыйк. Инде иҗатчыларга, Башкортстан кунакларына мин киләчәктә дә шундый
агым булып Татарстанда өзебезнең иҗат мәркәзебездә иҗатларын күрсәтергә насыйп булсын иде. Чөнки татар баласы, татар кешесе кайда гына яшәсә дә ул чит илләрдәме, чит төбәкләрдәме, күршедәме, аның Татарстанда мәркәзебез Казанда үзенең иҗатын күрсәтәсе килү ул табигый. Бик күп шәхесләребез ерак илләрдә иҗат итеп тә Татарстанга килеп үзләренең иҗатларын күрсәтүне кирәк дип санап, бу дөньядан киткәннәре дә байтак, ләкин менә шушындай безнең күз алдыбызда соңгы чирек гасыр эчендә генә 25 ел эчендә без бик күп иҗатчыларны күрдек. Алар Татарстанда булып, Татарстанга килеп үзләренең иҗатларын менә шулай халкыбызга тәкъдим итеп, бу дөньядан тынычлап киткән шәхесләр байтак булды. Бу әлбәттә халкыбызның рухи бердәмлеген күрсәтә. Без киләчәктә дә шулай бергә булсак, Аллаһ бирсә милләтебез яшәр. Сезгә уңышлар телибез, исән сау булыгыз. Татар мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мактау грамотасы белән Ганиев Нурлан Рәшит улы бүләкләнә. Татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хаты белән Кәримов Марат Нәби улы бүләкләнә. Рәхим итегез. Насыр улы бүләкләнә. Рәхим итегез. Лукманов Алик Харис улы бүләкләнә. Сәхнәгә рәхим итегез. Зиязетдинов Рәфис Миңдегали улы. Рәхим итегез. Рәхмәт хаты белән Фазлетдинов Илдус Камил улы бүләкләнә. Шагыйрә Кашапова Зәлифә Мирзахәсәниев кызы бүләкләнә.
шақырамыз. Композитор Галимов Василь Ягипұлы бүләкләнә. Ойрат Ягәпәрұлы. Бүләкләнә Зарипов Рәдиф Рәдифұлы. Татарстанның ot қазанған артистлары Фәриде Алсу дуэты. Әмин татлы бүләк, иң соңғысы бүгінгі кешебізне алып барушы қыз шулай Башқұртстан қызы деп біз аны ғұрурлық белән әйтә алабыз. Бүген Казанда яшәсә дә ул Башқұртстанныкы булып кала. Җәмилә Зарипова Бүтән дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Hürmetli Kazanlılar, Kazan kunakları Rədif qalğan bit. Rədif belki bit ol kurmi turğanlardır anı. Muhterem tamaşaçılar, şunun bilen biz Bашкортстан şairlərinin һәм сәнгать әһелләренең şiğriyat һәм җыр моң кичәсен tamamlayız. Sizin için bugünkü kişeni alıp bardı Cemile Zaripova. Sağ olunuz hürmetli tamaşaçılar, hürmetli hem rahmetli tamaşaçılar. Sağ ol Kazan, iyi tuğandır, iyi maturdur. Etken әнкәмнең теле. Сәхнәбез түрендә халкыбыз гимны яңгырый. И туганды.
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.